Бисмиллах, альхамдулиллах, салату вассалам аля расулиллах. Әхлак дәресләре, күрше хаклары. Ә, без сезнең белән узган дәресне тәмамладык. Сөекле пәйгамбәребезнең саллаллаху алейхи вассалам хәдисе белән кем дә кем җәһәннәм утыннан котылырга теләсә, җәннәткә керергә теләсә һәм Аллаһы Тәгаләгә һәм ахирәткә иман китерсә, ә Аллаһка һәм ахирәткә иман китерсен, һәм кешеләр аңа нинди булуларын теләсә, аңа карата үзе дә башкаларга шундый булсын. Әйе. Димәк, Кеше белән мөнәсәбәт кылганда, ул кешеләрнең сиңа нинди булуларын теләсәң, синең нәфсең сиңа карата, үзенә карата нинди хөрмәт, ихтирам, гаделлек, дөреслек теләсә, үзе дә башкаларга, башкаларның нәфесләренә карата шундый ук ихтирамлы, гадел, дөрес булсын. Шулай бит? Бу Имам Муслимда килә. Һәм икенче хадис инде, Берегез дә чын мөмин булмас, диде Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм, үзенә теләгәнне кардәшенә теләмичә торып, диде. Шуңа күрә менә бу хадис без сезнең белән язган идек. Әхлак фәне, бөтен әхлак ул дүрт хадискә нигезләнә дигән идек. Дүрт хадискә. Шуның берсе менә шушы хадис. Үзеңә теләгәнне кардәшеңә теләмичә, чын мөэмин булып булмый. Бу инде монда сүз бара нәрсә? Синең каршыңа китереп куйсалар ике алма, берсе тәмле, зур, матур, сәламәт дип әйтик, икенчесе кибеп, бөрешеп, Беткән череп, синең нәфсең кайсын сайлый? Әлбәттә, яхшысын сайлый. Бер генә сәламәт акыл белән, э, кем әйтмешли, адекватный кеше, ул яра миңа череге яхшырак дип э, әйтми. Шуңа ул яхшысын сайлый. Нәфес сайлый яхшысын. Менә монда иман нәрсә эшли? Иман әйтә нәфескә, тукта ди. Тукта. Син кем? Иман әйтә, син мөмин ди. Әгәр дә син хәзер шушы ике алманың яхшысын үзеңә алсаң, аның начары кемгә кала? Синең кардәшеңә кала. Синең кардәшеңә кала. Ә нәфес үзенә яхшысын теләсә дә, иман нәрсә ди? Нәфесең кайсын сайлый, шунсын кардәшеңә бир ди. Менә бу инде э, эгоизмны җимерә инде. Үзеңә булган э, мәнфәгатьне, үз мәнфәгатеңне син нишлисең? Бирәсең башка кешегә. Менә бу безнең иманыбыз инде. Һәм шуңа күрә әхлакта да э, кеше әхлаклы була алмый, әгәр дә кешегә үз нәфесеннән, нәфесе каршында өстен, кешегә өстенлек бирмәсә. Мәсәлән, син җылы гына яхшы урында утырасың, аягың арган, синнән өлкәнрәк кеше килеп керде. Син нишләргә тиеш? Нәрсә соң ул уступить? Нә, син нәфсеңә әйтәсең, брат, сестра, извини, беләм синең утырасың килә, э, ләкин синнән өлкәнрәк, синнән лаеклырак, зуррак кеше керде. Шуңа күрә нәфесеңне син нишлисең? Үз өлешеннән мәхрүм итеп, син башкага өстенлек бирәсең. Ва юфируна аля анфусихим валау кана бихим хасаса. Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Алар ди, башкаларга үзләре мохтаҗ булсалар да, менә бу нәрсәгәдер. Анда инде ризык турында сүз бара, әйме, ул аятта. Үзләре шуңа мохтаҗ булсалар да, алар үз нәфесләренә өстенлек, үзләрен үз нәфесләреннән өстен куйдылар кардәшләрен. Мәсәлән, үзенең өендә ашарына юк иде. Бер сәхабә кунак килгәч нишләде? Болар да аша икән дип уйласын өчен утны сүндереп ашадылар. Ашаган кебек тавыш чыгарып. Ә ризык бер генә кешегә җитә. Нәтиҗәдә кунак ашады, ә күрмәде. Тегеләр ашамый бит. Алар ашаган гына булып торалар. Алар ашамый. Шуңа күрә нишләделәр? Үзләренең нәфесләре ризык сораса да, өстенлекне бирделәр башкага. Менә бу дөнья кагыйдәсе. Мөселман дөньяда нишли? Алманың яхшысын үзе, үзе теләсә дә кардәшенә бирә. Ләкин ахирәттә, а? Ахирәт эшендә үзенә ала. Менә шуңа күрә безнең кагыйдәбез дөньяда өстенлекне бир башкага. Син моны ала алсаң да, башка кеше ала ала икән, алсын. Әйе, чөнки бу дөнья. Бу дөнья. Дөнья үтә дә китә. Әҗере була сиңа. Аллаһ сиңа кайтарып бирә. Шулай бит? Арттырып бирә. Әлхәмдүлилләһ. Әмма ахирәткә килгәндә, әгәр дә синең мөмкинлегең бар икән, әҗер савап Эшләргә, алырга, бар да ал. Яткырманы. Бирмә кешегә. Ну, монда нинди мисал китерергә була? Иң гади мисалларга килгәндә, мәсәлән, э, алма яхшы бераз бөрешкә, эчерек дип әйтмик инде бөтенләй. Аны ничек ашыйсың инде? Әйе, яхшысы кечкенәрәге, бераз бөрешкәнрәге. Әйе, монда өстенлек иман нәрсә ди? Бир Кардәшеңә ди. Шулай бит? Бир кардәшеңә ди. Бу дөнья, шулаймы? Алма ул дөнья. Ә мәсәлән, э, ни җирдә чүп ята. Мәсәлән, җирдә таш ята. Кешеләр абынырга мөмкиннәр, э, башкасы мөмкиннәр. Бу нәрсә? Дөньямы, ахирәтме? Ул таштан сиңа дөньяда ни файда? Берәр самородок ятса инде. Әйе, әйе, монда дөнья. Алдыңда үзеңнеке булды. Юк, ул чүп, ул ботак, ул сиңа дөнья, монда дөнья түгел. Бу ахирәт. Шуңа күрә монда нишлисең? Никому не уступаешь. Барасын да үзең аласың тизрәк. Бу бер мисал гына, гади, башыма нәрсә килде хәзер. Шуңа күрә дөньялыкта өстенлекне башкага бирәсең, ахирәт эшендә үзеңә. Ахирәт эшендә үзеңә. Менә шуңа күрә бу без мөселманны, чөнки без ахирәт белән яшибез. Безгә ахирәт кирәк. Кыямәт көнендә э, әйдә изгелекләреңне бүлеп бир дә, моны җәннәткә керт дисәләр, беребез дә бирмибез. Беребез дә бирмибез, чөнки кыямәттә каждый за себя. Кыямәттә каждый за себя. Беркемнең дә кем өчендер җәһәннәмгә керәсе килмәячәк. Беркемнең дә икенче берәү өчен җәһәннәмгә керәсе килмәячәк. Шуңа күрә ә дөньялыкта бир өстенлекне. Аңлашылдымы? Һәм менә күршеләр белән дә, башкалар белән дә эш иткәндә булды. Нәтиҗә чыгарабыз, алга киттек. Кешеләр белән эш иткәндә тырышырга кирәк өстенлекне алырга бирергә. Но безнең инде нишлисең, э, Дөнья шул кадәр, шул кадәр күңелләребезгә тирән кергән, дөнья шул кадәр безнең безне әсир иткән, әсир иткән, безнең инде күп вакытта бөтен сугыш, бөтен низак, бөтен фетнә, бөтен нәрсә шул дөнья өчен бара. Дөнья өчен бара. Кызганыч. Кызганыч, безгә һаман дөнья җитми. Һаман дөнья җитми. Киттек алга таба. Бераз гына хәзер тукталабыз. Бу дәрескә безгә ул җитәчәк, әле киләсе дәрескә дә калыр. Бәлки, э, куркыныч хәдисләр. Куркыныч хәдисләр пәйгамбәребездән килә кисәтүләр. Предостережениелар, предупреждениелар килә күрше хакы белән мәсәлән. Күрше хакында. Беренче хадис. Бу э, Имам Муслимда килә. Әбу Хурайра радияллаһу анху әйтә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте ди, Ла ядхулул җанната иҗмахка кермәс ди. Иҗмахка кермәс ди. Мән ла я'ману җаруху баваикаху. Кем керми? Кемнең күршесе Аның бәласеннән имин булмый ди. Аның бәласеннән, монда инде бәла дигән сүз явызлыгыннан инде. Сүз пәйгамбәре шул сүзне кулланды инде, хәс, хәсрәтеннән дипме, бәхетсезлегеннән дипме. Әйе, кемнең күршесе аның явызлыгыннан имин булмаса. Мин инде дословно сүзен сүзгә тәрҗемә иттем. Ә татар телендә бераз гына башкачарак чыга инде, шулай бит? Әйе. Әгәр бер кешенең күршесе ул кешенең явызлыгыннан имин булмаса, ә, димәк, аннан явызлык күрсә, ул кеше җәннәткә кермәс диде. Бу Сахих Муслимда килә. Монда инде иң беренче сорау җәннәткә кермәс дигән сүз бөтенләй кермәсме? А? Әгәр дә э, алда искә алыначак эш, гамәл, сыйфат көферлеккә санала икән, һәм алда алда җәннәткә керми дип әйтсә яки утка керә дисә, димәк мәңгелек. Ләкин беләбез, күршегә зыян салу, кешегә зыян салу, ул зур гөнаһ булса да, ул көферлеккә керәме? Ә? Ул көферлек түгел. Шулай бит инде. Бу көферлек түгел, кешене исламнан чыгармый, ләкин зур гөнаһ. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи кеше шундый-шундый эш эшләсә, җәннәткә кермәс. Шундый-шундый эш эшләсә, җәһәннәмгә керәчәк дип әйтә икән, көферлеккә чыгармый торган гамәлне, Димәк, сүз бара җәһәннәмгә керү дисә, вакытлыча. Ул гөнаһасы өчен. Димәк, сүз бара җәннәткә керми дигәне башта кермиячәк. Изге изге бәндәләр белән, тугры бәндәләр белән бергә җәннәткә кермиячәк. Димәк, нишлиячәк ул? Башта тәмугта шушы искә алыначак, ал искә алынган гөнаһасы өчен газап күрәчәк, аннары соң оҗмахка күчәчәк. Чөнки безнең гакыйдыбыз нәрсә? Әгәр дә кеше э, иманлы икән, э, гөнаһ кылу сәбәпле ул кәфер булмый. Әгәр дә аның ул гөнаһасы тәгаен көферлек дип әйтелмәсә. Мәсәлән, кешенең гөнаһасы булырга мөмкин, Аллаһ юк дип әйтә. Яки исламнан көлә, диннән көлә, Коръәннән көлә. Болар көферлекләр. Монда Алла сакласын, кеше мәңгелек кермәячәк җәннәткә, мәңгелек җәһәннәмдә яна. Ә монда инде аңладыгыз, әйме? Пәйгамбәребез ниндидер гөнаһтан кисәткәндә, та әйтә икән, бу гөнаһны эшләсә җәннәткә керми дип карыйбыз. Бу гөнаһ көферлеккә керәме, юкмы? Керә икән, димәк, җәннәткә беркайчан да керми. Бу гөнаһ көферлеккә саналмый икән, димәк, башта кермәячәк. Баштан изге бәндәләр белә, ну, һәрхәлдә Аллаһ Тәгалә инде кичерүче. Шулай бит, ансы да бар. Шуңа күрә монда дагын җәннәткә кермәс дигән сүз, димәк, күршесен күршесенә явызлык кылган кеше иҗмахка изге бәндәләр белән бергә кермәячәк. Пәйгамбәрләр белән, сахабәләр белән, тугры бәндәләр белән бергә кермәячәк, башта тәмугта яначак, Алла сакласын. Бу беренче хадис. Икенчесе, анысын безгә Абу Шурайх радиаллаһу анху тапшыра, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте. Монысы бигрәк куркыныч инде. Нәрсә диде сөекле пәйгамбәребез? Бу Бухарида килә. Валлаһи диде. Аллаһ белән ант итеп әйтәм диде. Ниндидер сүзне әйтер алдыннан сөекле пәйгамбәребез нигә Аллаһ белән ант иткән? Һа? Нигә Аллаһ белән ант иткән? Бездә бит инде гадәттә нишлиләр? Кемнедер ышандыру өчен әйтәләр. Шулаймы? Валлахи дип әйтәм. Чыннан да мыни? Валлахи ди. Хотя ул валлахи сүзе белән артык уйнарга ярамый. Ул уенчыкка әйләнергә тиеш түгел. Э, менә монда Пәйгамбәребез ни өчен әйткән? Ул игътибарны җәлеп иткән. Валлахи дигән. Аллаһ белән ант итеп әйтәм. Нәрсә әйтә? Нәрсә әйтә? Димәк, ниндидер важный әйбер, шулаймы? Ниндидер э, игътибарга лаек булган әйбер. Валлахи ла юъмину ди. Аллаһ белән ант итеп әйтәм, ул иман китерми ди. Ул иман китерми ди. Ягъни ул иманлы булмас ди. Шуннан соң кешеләр карыйлар. Кем, кем? Димәк, пәйгамбәребез ниндидер куркыныч сүз әйтә ха. Аннарысын яңадан кабатлый. Валлахи ла юъмину ди. Аллаһ белән ант итеп әйтәм, ул иманлы кеше булмас ди. Валлахи ла юъмину ди. Аллаһ белән ант итеп әйтәм, өч мәртәбә әйтте. Инде карамаганы да карады. Ишетмәгәне дә ишетте. Бөтенесе хәзер игътибар көтә. Нәрсә әйтер? Әйтми бер сүз дә. Шулай гына әйтте. Шуннан соң бер кеше сорый. Я Расулаллаһ, кем ди? Кем ди? Кем иман китермәс? Әлләзи ла я'ману җаруху баваикаху баваикаху ди. Кемнең күршесе ди, аның явызлыгыннан имин булмаса ди. Димәк, әгәр дә кеше үзенең күршесенә нинди дә булса зыян китерә икән, ягъни күршесе Имин булмау дигән сүз не в безопасности. Не в безопасности. Ягъни ниндидер аннан зыян килә. Әгәр дә бернинди зыян килмәсә, күршесе имин. Шулаймы? Бу күршедән бернинди дә зыян күргәнем юк. Менә шуның кебек. Нәрсә өч мәртәбә әйтте. Мөмин булмас, мөмин булмас, мөмин булмас ди. Әгәр дә бер кеше Үзенең күршесенә, күршесен үз явызлыгыннан имин кылмаса, ди. Әйе. Бу икенче хәдис булды. Бухарида. Э, өченчесе э, шундый ук, аны язмасагыз да була. Вакыт әрәм итмик. Э, бу имам Әхмәдтә килә, бераз гына икенче төрлерәк. Әбу Хурайра радиаллаһу анху әйтә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм өч мәртәбә әйтте ди. Валлаһи ла юмин, валлаһи ла юмин, валлаһи ла юмин дип әйтте ди. Аллаһ белән ант итеп әйтәм, мөмин булмас. Мөмин булмас, мөмин булмас ди. Шуннан соң сахабәләр сорадылар. Ва мазака я Расулаллаһ? Бу кем? Кем? Кем мөмин булмас? Нәрсә? Кем ул шул хәтлек? Шуннан соң Пәйгамбәрбез әйтә, әл-җар, күрше ди. Нинди күрше? Каян күрше? Күрше сүзен ишеттерде башта. Кеше уйлана башлады. Нинди күрше микән бу? Күрше булмасмыни? Э, мөминме? Юк. Ә, җарун ла я'ману җаруху баваику. Күрше ди. Анан тагын бер мәртәбә әйтә. Күрше ди. Әгәр дә бу күршедән икенче күршесе явызлыгыннан имин булмаса ди. Карагыз, күрше имин булмас икән. Ләкин ул күрше турында кайсы күрше сүз бара? Явызлык кылучы. Пәйгамбәрбез әйтә, имин, ә, мөмин булмас ди. Кем? Күрше мөмин булмас ди. Нинди күрше? Үз күршесен явызлыгыннан имин кылмаган күрше мөмин булмас ди. Әйе. Менә шуңа күрә бу бераз гына икенче төрлерәк, шулаймы? Ә, икенче төрлерәк, икенче рәвештә. Димәк, карагыз. Ә, иман мөмин булу һәм күршесенә зыян салу гөнаһасы, карагыз, алар бергә була алмыйлар. Әгәр дә кеше хакыйкый мөмин икән, чын мөмин икән, ну никак не может ул нәрсә күршесенә зыян салырга. Пәйгамбәребез әйтте, әгәр дә бер мөмин дип йөргән, үзен мөселман дип йөргән, күршесен рәнҗетә икән, монда бик зур сорау туа. Аның нәрсәсенә? Аның иманына. Димәк, ул кешенең нәрсә? Тәкъвалыгы белән, иманы белән проблемасы бар. Чөнки хакыйкый мөмин алай булырга тиеш түгел. Хакыйкый мөмин. Һәм менә монда бу э, без өч хадисне үттек, шулай бит инде. Менә э, мин аны әйткәнем бар инде, тагын бер искә генә төшереп китәм. Э, харам эшләр, харам эшләр, зур гөнаһлар, алар Хәдисләрдә, Коръәндә кәбира дип атала. Кәбира, кәбәир. Зур, кәбира дигән сүз зур гөнаһ. Гөнаһ кайчан кәбира дип атала? Әгәр дә аятта яки берәр хәдистә шушы гөнаһны эшләсәң, шундый газап булачак дигән сынау килсә. Ә, ни, кисәтү килсә. Менә шуңа күрә монда өчесендә дә кисәтү килә, шулаймы? Җәннәткә кермәс, кисәтүме бу? Җәннәткә керми, димәк, җәһәннәмгә керәчәк. Мөмин булмас, өч тапкыр, монсында да әйтте, өч тапкыр мөмин булмас ди. Шулай бит инде, менә бу зур кисәтү. Шуңа күрә бу күрсәтә нәрсәне? Күршене рәнҗетү, күршегә зыян салу зур гөнаһлардан санала ислам динендә. Ислам динендә күршегә зыян салу тел белән буламы? Ниндидер кулың аягың белән буламы, ниндидер э, башка ысуллар белән буламы, э, бөтенесе дә зур гөнаһка керә. Булдымы? Алга таба киттекме? Абдулла ибн Масгуд Зур галим сахабәләрнең берсе, радияллаһу анһу, әйтә, Сөекле пәйгамбәребез янына бер кеше килеп, Я Расулаллаһ, әй Аллаһның илчесе, әййү зәнби әкбәру индаллаһ, Аллаһ каршында кайсы гөнаһ иң зурысы дип сорады ди. Чөнки беләбез, гөнаһлар бер генә түгел. Һәм сәхабәләр еш кына килеп, изгелекләр күп, кайсы изгелек яхшырак дип сорады. Шулай бит инде, мәсәлән, вакытында укылган намаз диде, аннары соң әти-әнине изгелек кылу диде, аннары соң Аллаһ юлында җихад диде. Шуңа күрә сәхабәләр эзләделәр саваплы эшләрнең дә саваплырагын, тизрәк Аллаһның рәхмәтен алырга. Гөнаһлар күп, ләкин гөнаһлар арасында бар иң-иңнәре, шулаймы? Зурраклары. Кайсысыннан беренче чиратта котылыйк дип. Беренче чиратта сакланыйк. Шуңа күрә килеп, зур гөнаһлар, Аллаһ каршында иң зур гөнаһлары кайсылары диде. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм, "Ан тад'уа лиллаһи ниддан ва хуа халакака" ди. Иң беренче нәрсә диде? Аллаһ Тәгаләгә тиңдәш кылу кемне дә булса. Кемне дә булса Аллаһка тиңләү Ва хуа халакака. Аллаһ сине юктан бар кылды ди. Син булмас идең ди. Аллаһ сине ясамаса, яратмаса, булдырмаса, сиңа шушы бөтен нигъмәтләрне бирмәсә, ә син аңа нишләдең ди? Аңа син кемнедер тиңдәш кылдың, кояшнымы, айнымы, ниндидер башка бер затнымы, ниндидер бер ташнымы, агачнымы? Сине Аллаһ юктан бар кылды ди. Ә син аңа кемне дә булса тиңдәш кылдың. Ягъни, монда инде Локман сүрәсе, Локман хаким улына нәрсә диде? Я бунайя ла тушрик билләһ, инна ширка ла зулмун азим диде. Әй улчыгым диде, Аллаһка бер кемне дә тиңләмә ди, чөнки Аллаһка кемне дә булса тиңләү иң зур гаделсезлек ди. Это, не, это самая большая несправедливость. Аллаһ сине бар кылды, бөтен әйбереңне бирә, ашата, эчертә, ә син барасың да икенче бер заттан нәрсәдер сорыйсың. Менә шуңа күрә нәрсә ди? Анта дагуа лиллаһи ниддан, ягъни Аллаһ белән Аллаһка кемне дә булса тиңләү, Аллаһтан башка затка дога белән ялвару, ә ул сине юктан бар кылды ди. Бу иң зур гөнаһ ди. Ширек инде, ягъни. Шуннан соң бу кеше сорады ди, Абдулла ибн Масуд әйтә. Сумма әй. Ә аннан соң нинди? Беренче яра ширекне әйтте. Ә аннан соң нинди гөнаһ? Әле бит гөнаһлар бетмәде. Ал тегеләреннән дә сакланырга кирәк, шулай бит? Шуннан соң пәйгамбәребез әйтте ди, аннары соң Thumma an taqtula waladaka khashyata an yat'ama ma'aka ди. Аннары соң ди, балаң, балаң синең ризыгыңны ашар дип куркып, балаңны үтерү ди. Балаң синең ризыгыңны ашар дип куркып, балаңны үтерү ди. Монда инде элгәре заманда балаларны үтерәләр иде, кызларны үтерәләр иде, шулай бит? Әйе, ни өчен әрәм тамак дип? Мәсәлән, ирләрне бит инде аны эшләтергә була, кем әйтмешли, җигәргә була, э, сугыштырырга була, башкасы, ә хатын-кыз э, ул инде күрәсең, ул заманнарда җигелеп эшләмәгәндер ирләрне дә узып, ул бит хәзер горящую избу войдет, коня на скаку остановит. Ул хәзер теге ирләрнең урынына хатыннар басты. Бүген инде может быть, хатын-кыз каядыр күбрәк тә эшлидер. Элек, элекке заманда хатын-кыз үзенең кадерен белгән. Әйе. Э, шуңа күрә нәрсә кыз балаларны үтерәләр. Ну, бүгенге көндә инде моңа абортларны кертергә була. Шулай бит? Әйе, ой, монда акча җиткереп булмый, тегесе, бусы дип. Э, балаңны синең белән бергә ашар дип, синең ризыгыңны ашар дип үтерү. Куркып инде үтерү. Бу икенчесе диде, шулаймы? Шуннан соң теге кеше сорады, "Thumma әй?" Аннары соң кайсысы диде. Thumma ан тузания би халилати жарика ди. Өченче гөнаһ, пәйгамбәребез әйтте, күршеңнең хатыны белән зина кылу ди. Күршеңнең хатыны белән зина кылу ди. Һәм шуннан соң Аллаһ аят иңдерә Коръәндә. Аят иңдерә нәрсә дип? Валлазина ла яд'уна ма'аллаһи илаһан ахар. Э, кемнәр ди? Э, Аллаһ Тәгалә э, тасвирлый, сыйфатлый, сурәтли, описывает мөминнәрне. Кемнәр Аллаһ Тәгалә беренче гөнаһ нинди иде? Пәйгамбәребез кайсын әйтте? Ширк кылма диде. Аллаһ Тәгалә карагыз, шушыларны кабатлады. Языгыз Фуркан сүрәсе 68 нче аят. Коръәндә шушы Коръәннең шушы аяты иңә. Фуркан ай, ай, аеру буламы? Фуркан. Хакыйкать, нине, хакыйкатьтән, ялганны хаклыктан аеру инде. Фуркан 68. Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Валлазина ла ядуна ма Аллаһи илаһан ахар ди. Кемнәр ди? Аллаһ белән бергә башка затларга ялвармыйлар ди. Беренче гөнаһ булган ширк, шулаймы? Вала яктулуна an-нафс аллати харрама Аллаһу илля бил хак ди. Аллаһ Тәгалә аннары соң ди, Аллаһ Тәгалә харам кылган Нәфес, җанны үтермиләр ди. Бу кайсы гөнаһ? Икенчесе. Аллаһ Тәгалә баланың баланың гомере хәләлме? Каны хараммы? А? Баланың каны хәләлме, хараммы? Харам. Харам. Ягъни каны харам. Ярамый тиергә. Синең балаң булса да үтерергә ярыймы аны? Юк. Кемдер әйтә, минем бала. Юк. Шуңа күрә икенчесе нәрсә Аллаһ харам кылган җанны үтермиләр ди, җанны кыймыйлар ди. Вәлә язнун ди, һәм зина кылмыйлар ди. Пәйгамбәрбез әйттеме өчне? Ләкин күрше диде, монда әйтте инде вәлә язнун ва ман яфъал залика ялка афама һәм кем шушы эшләрне кылса ди, ул э, газабын күрәчәк ди. Ул газа, моның газабын күрәчәк ди. Фуркан 68. Ә хәдис үзе Бухари Муслимда килә. Кемгә кирәк, язып куегыз. Бухари Муслимда. Э, димәк, карагыз. Э, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнән сорагач, иң зур гөнаһлар кайсысы Аллаһ каршында дигәч, иң беренче ширкне әйтте, кеше үтерүне әйтте, аннары соң зина гына түгел, карагыз, зинаны аерды. Башка хәдисләрдә бар гомум килә зина турында, ләкин монда нәрсә диде? Күрше, синең күрше, менә син ир кеше, синең бар күршең ир. Синең бар хатының, ам аның бар хатыны, аның хәләле бар. Син барып аның хатынына ябырылсаң, аның хатынына белән зина кылсаң, димәк, син нишләдең? Э, ул күршең булу, күршеңнең хатыны булу сәбәпле, аның нишли гөнаһысы тагын да арта. Тагын да арта. Э, Бухари Муслимда килә. Менә галимнәр нәрсә дип әйтәләр? Карагыз ди, бу хадистән чыгып без күрәбез нәрсәне? Зина бик зур гөнаһ, Ләкин зинаның гөнаһасы арта, әгәр дә ул күршеңнең хатыны булса. Әгәр дә ул күршеңнең хатыны булса ди. Фәззина би ми'ати имраатин ла зауҗа лаһа айсар инда Аллаһи мин зина би имраати би имраатил җар. Һәм карагыз, э, бар мәсәлән, э, ике ике төрле зина мәсьәләсендә җинаятьне җинаять преступлениене бүлергә була ике өлешкә. Беренчесе, э, ир кеше чит хатын кызны ала. Чит хатын, ягъни аңа хәләл булмаган хатынны ала. Бу бер төрле җинаять. Шулаймы? Җинаятьнең бер өлеше бу. Ягъни син үзеңә хәләл булмаган, тыелган хатын кызны алдың, үз иттең. Бу беренчесе. Икенчесе, ул хатын кемнеңдер Ә? Хәләл хатыны. Син җинаять кылдың бу хатынга һәм ул хатынның иренә карата. Шулаймы? Ягъни бу хатын, аның тәне, аның матурлыгы бөтенесе кемнеке? Аның иренеке. Аның иренеке. Шуңа күрә гөнаһ нишли? Зурая. Зурая. Һәм менә галимнәр нәрсә дип әйтәләр? Э, карагыз, бу минем сүз түгел. Э, ире булмаган 100 хатын белән зина кылуга карый, күршеңнең хатыны белән зина кылуның куркынычлыгы күбрәк ди. Әйе. Ягъни бу синең якын кешең, бу синең күршең, бу синең братың. Син нишләдең? Син гөнаһны берничә төрле кылдың. Син чит хатынны алдың, әле син якын кешеңнең хатынына кулыңны суздың булып чыга. Шуңа күрә 100 мәртәбә күбрәк ди. فإن كان الجار أخا له أو قريبا من أقاربه انضم إلى ذلك قطيعة الرحم. Әгәр дә ул күрше ди, синең кардәшең булып чыкса ди, яки туганың да булып чыкса әле ди, Монда, ди, шушы гөнаһ өстенә тагын башка гөнаһлар нишли, ди, языла, ди. То есть син кардәшеңә хыянәт иттең, кардәшеңә хыянәт иттең, син аның хәләл хатынына кулыңны суздың. Күзеңне дә син күтәрмәскә тиеш идең. Һәм тагын нәрсә? Туган булып чыкса әле син туганыңны рәнҗеттең, туганыңа зур җинаять кылдың, ди, туганыңа карата. Шуңа күрә менә монда инде математика нәрсә дип әйтә? Бусы әле хәдис түгел, галимнәрнең сүзе инде. 100 мәртәбә куркынычрак ди. Алга таба киттек. Без әйттек, ха, кисәтүләр бара дидек. Микдад ибн әсвад. Бу сахаби инде, бераз исеме кемгәдер катлаулырак булса да, ул шактый хәдисләр җиткергән. Микдад ибн әсвад әйтә, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям бер вакыт сахабәләрен җыеп, бергә утырганда шундый сорау бирде ди. Ма тәкулуна фи зина. Сез ди зина турында нәрсә әйтерсез ди. Карагыз, үзе әйтмәде, сорау бирде киресенчә. Сез ди нәрсә уйлыйсыз ди зина турында ди. Шуннан соң кешеләр әйттеләр ди, харрамахуллаху ва расулу. Вә һуә харамун илә яумил кыяма дип әйтте ди. Зинаны Аллаһ һәм аның илчесе харам кылды ди. Сәхабәләр җавап бирәләр пәйгамбәребезнең соравына. Шулай бит? Һәм ул кыямәт җиткәнче харам булып калыр ди. Ул беркайчан да хәләлгә әйләнмәячәк. Дөньялар ничек кенә үзгәрсә дә, бөтен кеше хайваннар кебек бер-берсе белән йоклый башласалар да, зинаның гөнаһасы кимиме? Ул һәрвакыт җинаять булып кала. Теге кем әйтмешли, дөньяда бер син генә калсаң да, бу синең өчен харам. Әйе. Һәм шуңа күрә э, нәрсә диде? Дөнья беткәнче харам булачак ди. Шуннан соң пәйгамбәребез әйтә: «Э, Ла ан язния раҗулу би ашрати нисва айсар алейхи мин ан язния би имраати җарихи ди. Э, хәзер ярар, пәйгамбәребезгә җавап килде. Зина харам, Аллаһ илчесе харам кылды, кыямәт көненә кадәр харам була. Шуннан соң пәйгамбәребез әйтә: Әгәр кеше ди, Ун хатын белән зина кылса ди, ун хатын белән зина кылса ди, ул аның бер мәртәбә ди, э, бер мәртәбә күршесенең хатыны белән зина кылудан җиңелрәк булыр ди. Аның гөнаһасы ди. Димәк, күршеңнең хатыны белән зина кылу ун мәртәбә нишли? Тагын да күбрәккә, аның гөнаһасы күбрәк була. Димәк, э, Аллаһы Тәгалә каршында э, ун мәртәбә гөнаһысы күбрәк була. Шуннан соң пәйгамбәребез Микдад ибн әсвад дәвам итә. Мә тәкулуна фис сарика дип әйтте ди. Сез ди урлашу турында нәрсә әйтерсез ди? Урлашу турында. Шуннан соң сахабалар әйтәләр, харрамахаллаху ва расулуху фахия харам ди. Ә, урлашуны ди Аллаһ, аның илчесе харам кылды, һәм ул харам ди. Харам. Урлашу хәләлме, хараммы, мәкрухмы? Ә? Харам. Кеше әйберсе тиергә ярамый. Хәтта ниндидер дәрәҗәгә җитсә урланган әйбернең күләме кул кисү булган. Шулай бит? Ярар. Шуннан соң пәйгамбәребез әйтә: "Ла ан ясрика ар-раҗулу мин ашрати абьятин Әйсәру алейхи мин ән ясрика мин җарихи ди. Кеше өчен ди, ун өйгә кереп әйбер урлауның гөнаһасы ди, күршесенең өенә кереп бер әйберне урлаудан ди җиңелрәк ди. Карагыз, ун башка кешедән урлауның гөнаһасын куйсаң үлчәүгә, ә икенче ягына бер мәртәбә күршеңнән урлауны куйсаң, бу авыррак килә гөнаһасы. Тегенеке җиңелрәк ди. Аңлашылдымы? Әйе. Димәк, күрше хакы Аллаһ хакы. Күрше хакы Ходай хакы. Димәк, күршенең дәрәҗәсе, аның харамлыгы да, хөрмәте дә 10 мәртәбә күбрәк инде. Шулаймы? X10 инде. Всё. Димәк, син, Алла сакласын, күршеңә э, күршеңә хәерлелек кылсаң да, иншалла, әҗерен күп тапкыр күбрәк аласың, гади кешегә карай. Күршегә зыян кылсаң да, нәрсә? Гөнаһасын 10 тапкыр күбрәк аласың. Әйе. 10 тапкыр күбрәк аласың. Менә бу булды э, Имам Ахмад риваятендәге хадис зина һәм урлашу турында. Шулаймы? Аның башка риваяты бар. Ярар, әйдәгез, шушы җитә. Но монда инде без күрәбез нәрсәне. Димәк, күршенең хакы 10 мәртәбә зуррак инде. Күрше хакы 10 мәртәбә зуррак. Алла сакласын. Әйе. Кеше әгәр дә күршесенең хакына керсә, бу инде ун мәртәбә күбрәк үз өстенә гөнаһ ала. Э, киттек алга таба. Күрше хаклары өч дәрәҗәдә булырга мөмкин. Күрше хакы өч дәрәҗәдә булырга мөмкин. Өч дәрәҗәдә. Э, бар шундый хадис, э, бу хадис Табарани риваятендә килә. Э, кайбер галимнәр аны инде хасан яки сахих дәрәҗәсендә, бу сезнең өчен генә инде әйтеп китәм, сораулар тумасын өчен. Сахих яки хасан дәрәҗәсендә түгел, загиф дип әйтүчеләр булса да, ләкин китапның авторы әйтә инде, моның мәгънәсе дөрес ди, бу хадисның мәгънәсе дөрес ди. Нәрсә дип килә? Э, пәйгамбәребездән китерәләр э, хәдис әл җирану сәләсә ди пәйгамбәребез нәрсә дигән күршеләр өч төрле булыр ди күршеләр өч төрле булыр ди нинди фәминһум мән ләһу сәләсәт хукук беренчесе аның өч хакы бар ди өч хак бер генә түгел өч хакы бар ди э, икенчесе ди ике хакы бар ди берсенең өч хак икенчесенең ике хак өченчесенең Бер хак ди. Бер хак. Фәәммә аллази ләһу сәләсәт хукук. Өч хаклысы. Өч хаклысына килгәндә, пәйгамбәребез нәрсә ди? Бу ди, синең мөселман булган һәм туганың булган күршең ди. Карагыз. Монда нинди хаклар килә? Мөселман булган, туганың булган күршең. Әйдәгез, нинди хаклар бар монда? Өчәү. Беренчесе, нинди хак? Мөселман булган. Кардәш мул синең? Не, йоклыйсыз? Кофе эчмәдегезме? Әйе. Сез ялчан. Беренчесе кардәшлек хакы. Димәк, синең күршеләрең өч дәрәҗәдә булырга мөмкин. Кайбер күршеләреңнең синең каршыңда өч хакы бар, бер генә түгел. Бер, ике, өч. Син аның өчесен дә үтәргә тиеш. Икесен үтәп, берсен үтәмәсәң, гөнаһлы буласың. Бу бер төрле күрше, бу самый главный күрше. Икенчесе, аның өстендә ничә кояш? Ике кояш. Икесен дә үтәргә тиешсең. Берсен генә үтәсәң, гөнаһлы буласың. Өченчесе, аның өстендә бер кояш. Син аны үтәргә тиеш. Пәйгамбәребез нәрсә диде? Беренчесе диде, өч хаклысы диде. Мөселман, туган, күрше. Мөселманның мөселман каршында бармы хаклары? Алты хакы диде. Төчкерсә, э, авырса хәлен бел, төчкерсә әлхәмдүлиллә, ярхамукалла, э, үлсә җиназасына, э, кунакка чакырса, һәм китте китте. Ул синең мөселман әле. Мөселман булгач, мөселман күршесенең өстендә тагын мөселманлык хаклары. Туган. Без сезнең белән әллә ничә бит туганлык турында 3-4 дәрес. Бөтен туган өстендә булган хаклар аның өстендә, синең өстеңдә, шулаймы? Шуңа күрә монда берсеннән берсе куркыныч әйберләр. Әйе. Өченчесе ул әле кем синең? Еще күршең. Еще күршең. Әле күр тагын 10 мәртәбә, уже x10. Әйберсенә тисәң, э, һәм башкалар, һәм башкалар. Шулай бит? Әйе. Бу өч, өч хаклысы диде. Ике хаклысы Ике хаклысы мөселман һәм күршең ди. Туганың түгел бу синең. Ләкин ул мөселман кардәшең һәм күршең. Моның өстендә моның моның өстендә өч дәрәҗә бар, ике дәрәҗә бар, синең өстеңдә ул хак ни бурыч булып тора инде. Мөселманлык хакы һәм күрше. Һәм өченчесе Ва әмма аллази хаккун вахид, ә бер хаклысы ул кәфир кәфир күрше ди. Кәфер күрше ди, аның өстендә нинди хак? Күршелек хакы ди. Әйе, ул синең нишләгән? Күрше. Янәшәңдә. Ул синең янәшәңдә тора. Күршеңдә тора. Шуңа күрә карагыз, бер үк кешенең өстендә өч хак булырга мөмкин. Әле ул әти-әни булырга мөмкин. Шулаймы? Мәсәлән, туганнардан да әти-әни булырга мөмкин әле ул. Синең әти-әниең күршеңдә тора, мөселманнар, күршеләр. Карагыз, монда башым бетте вообще. Вообще монда ни? Әти-әниең, мөселман, еще күршеләр. Шулай бит инде. Бусы синең э, мөселман, ләкин э, туган түгел. Шулай бит инде. Булырга мөмкин әле тагын хәдистән чыксак, ике тагын нинди бар калды? Туган мөселман түгел, мәсәлән. Ул мөселман түгел, мәсәлән, син Алла сакласын, син мәсәлән, бар урыслар бүген исламга киләләр. Аның күршесендә туганы яши. Ну, ул туганлык бетми бит. Шулай бит инде, мәсәлән, туган, менә шуңа күрә туганлык күршелек, туганлык хакы бар. Һәм болар берсе дә булмый, ул синең туганың да түгел, кардәшең дә түгел. Мәсәлән, яши күршеңдә бер марҗа, или әби белән бабай яши, или бер гаилә яши. Алар бөтенләй, мәсәлән, мөселман түгел, урыслар, башкалар. Ягъни исламда түгел алар. Синең өстеңдә аларның бармы хаклары? Нинди хак? Күршелек хакы. Күршелек хакы. Шуңа күрә карагыз, бер үк кешедә берничә хак булырга мөмкин. Һәм бу хакта э, тагын бер дәлил китереп китәсе килә. Имам Муҗахид тапшыра Абдулла ибн Амр турында. Абдулла ибн Амр сахаби бу, бөек сахабаның Амрның э, Амр ибн Асның улы бу. Абдулла ибн Амр әйтә, ә, Абдулла имам Муҗахид табигин булган, табигин. Имам Муҗахид табигин булган, ә Абдулла ибн Гамр сахаба. Монда пәйгамбәребез турында пока бармый сүз, әйме? Һәм имам Муҗахид әйтә, бу сахаба ди, Абдулла ибн Гамр ди, әгәр дә гаиләсендә сарык суелса ди, ә аның гаиләсендә сарык суелды ди. Һәм ул кайткач ди, сарык суйганны күрде ди. Аһа, өйдә сарык суйган. Анда. Балаларымы, кемеме инде сарык суйган. Шуннан соң нәрсә дип әйтте ди? Әһдәйтум лиҗаринәл яһуди. Яһуди күршебезгә күчтәнәч керттегезме бу сарыктан дип әйтте ди. Кара, димәк, Абдулла ибн Амр сахаба, аның күршесе кем булган? Яһуд булган. Әйе. Икенче икенче төрле дип әйткәндә, менә гарәп, менә еврей. Бүген нинди зур ни бара, шулай бит, низаг. Әйе. Һәм нәрсә дип әйтә? Ул әйтә, ике тапкыр сорый, ике тапкыр сорый. Сез ди, минем яһуди күршемә керттегезме ди? Димәк, аның бер генә күршесе булмаган. Ул аны нишләп әйтте? Аерып әйтте. Ул бит аны просто күршем генә дип әйтер иде. Күршегә керде. Ул әйтте, яһүди күршемә керттегезме ди. Һәм тагын сорый, яһүди күршемә күчтәнәч керттегезме ди. Чөнки мин сөекле пәйгамбәребезнең шундый сүзен ишеттем ди. Бу бит сахабә, пәйгамбәребездән ишеткән сүзләр, шулай бит? Ма зала Җибрил юсини бил җари хатта зананту аннаху Сәювәррисуху. Пәйгамбәребезнең сүзен ишеттем ди, пәйгамбәребез әйтте ди, Җәбраил миңа ди шул кадәр күрше турында күп васиятләр, нәсихәтләр бирде ди. Мин инде тиздән Аллаһы Тәгалә күршемне варис итер дип курка башладым инде ди. Димәк, наследнигым булыр дип уйлый башладым ди. Бу Тирмизи риваятендә килә. Менә бу дагын бу дәлил нәрсәгә? Күршең кяфер булса да. Әйе, күршең имансыз булса да. Һәм бу хакта тагын бер дәлил мумтахана. Мумтахана сыналучы хатын буламы әле тәрҗемәсе? Мумтахана сүрәсе 8 аят язып куегыз. Мумтахана 8. Аллаһ Тәгалә әйтә, Ла янһакумуллаһу анилләзина лам юкатилукум фид-дини ва лам юхриҗукум мин диярикум ан табаррухум ва туқситу иләйһим ди. Аллаһ Тәгалә ди, сезгә ди, нәрсә ди? Тыймый ди, Аллаһ Тәгалә тыймый ди сезгә изгелек кылырга ди һәм аларга карата гадел булырга ди. Кемнәр турында сүз бара? Кемнәр сезне үтермиләр ди һәм өйләрегездән куып чыгармыйлар ди. Кемнәр сезне үтермиләр, өйләрегездән куып чыгармыйлар. Монда сүз бара кәферләр турында. Әгәр дә мөселман өммәте мөселман булмаган халыклар белән килешеп бергә яшиләр икән, сугыш юк. Мәсәлән, пәйгамбәребез вакытында төрле хәлләр булды, шулаймы? Булды вакыт, кәферләр игълан иттеләр сугыш. Монда все, бетте. Монда уже военное положение. Мәсәлән, бер кая китеп булмый. Э, заманында Украина белән Россия бергә булды. Бөек Ватан сугышында бергә сугыштылар, бер-берсенә каршы түгел, шулай бит инде. Ләкин тормыш шулай килеп чыкты. Бүгенге көндә военный положение, дошманга әйләнде. Шулай бит инде. Әмма иншалла, иншалла бу хәлләр бетеп, вазгыятьләр үзгәреп, без бит инде э, гомерлеккә дөнья беткәнче украин халкын дошман итеп күрергә тиеш түгел. Шулай бит, анда да күп кеше ни белән сугыш белән нитү. Менә шуңа күрә пәйгамбәребез вакытында да сугыш чорлары булды. Сугыштылар. Ләкин дуслык чорлары булды. Шуңа күрә бүгенге көндә бернинди дә, мәсәлән, синең э, без яшибез, мәсәлән, без яшибез Рәсәйгә килсәк, без яшибез зур дәүләттә. Бүген безнең мөселманнар, христианнар, булсын яһүдләр, э, атеистлар, бүген безнең бармы килешү арада? Без яшибезме бер дәүләттә? Яшибез. Әйе. Безнең үзара сугышмы? Юк. Юк, юк. Без мөселман булган өчен Безне кемдер үтерәме? Россиядә. Юк, әгәр дә, э, мәсәлән, э, э, безне килеп мөселман булган өчен үтерә икән, без Россия гражданины, дәүләт нишләргә тиеш? Безне якларга тиеш. Шулай бит инде. Һәм дәүләт нишләргә тиеш? Теге җинаятьчене җәзага тартырга тиеш. Бу дәүләт кануннары. Шуңа күрә бүген без килешү нигезендә яшибез. Без дошманнар күрмибез бер-беребездә. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Аллаһ тыймый сезгә ди. Аларга яхшылык кылуыгызны ди. Һәм нәрсәне? Аларга э, алар белән гадел булуыгызны ди. Все, без сугыш түгел, без яшибез килешеп. Әйе, шуңа күрә без алар белән нишлибез? Без аларга яхшылык кылырга тиеш. Әйе, Мумтахана сүрәсе 8 аят. Димәк, алар белән исәнләшеп, ну да, мәсәлән, пәйгамбәребез әйтте, мөселман сәламе белән исәнләшмәгез диде. Мәсәлән, әгәр дә ул Христиан динендә, башка динендә икән, сәламу алейкум димисең, доброе утро дисең, здравствуйте дисең. Привет дисең. Ә алар үзләре эндәшсәләр шулай. Ансы башка мәсьәлә. Ә җавап кайтарырга ярыймы? Ва алейкум дисең. Димәк, э, э, тыелмый алар белән күрешү, исәнләшү, хәл-әхвәл сорашу, тыелмый аларга кереп, мәсәлән, хәлләрен белү. Без бит әйтмибез, кереп харам ризыкларын аша дип башкасы дип. Шулай бит. Тыелмый ниндидер күчтәнәчләр бирергә. Ни өчен? Чөнки пәйгамбәр нәрсә диде? Тәһаду тахаббу. Кешеләргә э, бүләк бер-берегезгә бүләкләр бирешегез. Нәтиҗәдә нәрсә диде? Бер-берегезне яратыша башларсыз ди. Шуңа күрә, мәсәлән, э, безнең шул ук хәтта корбан чалынгач, мәсәлән, бит э, э, фитра садакасын ярый бирергә мөселманга гына, чөнки ул зәкят. Ә корбанны беркайда әйтелмәгән. Мөселманга гына бирергә тиеш дип. Син корбанны үзең утырып ашарга можешь, просто гаиләң белән беркемгә дә бирмичә. Анысы да дөрес. Әйе, ну яхшы бирсәң, ә шул ук биргәндә, юк, бу мөселман түгел, моңа бирмим, монысы мөселман, андый әйбер юк. Корбанда син үзең хуҗа. Кирәк булса, урыска да, башкасына да бирәсең. Бәлки күңеле нишләр? Күңеле эреп китер. Кемдер бәлки дингә якынаер шуның сәбәпле. Мәсәлән, динне сүгеп утыра торган берәр әби, мөселманнар аңа күчтәнәчләр бирә башласалар, без бит инде шундый, бәлки сүкми башлар. Бәлки дингә зыян китерүче зыянын киметер. Ансы да әйбәт бит инде. Чөнки кайбер галимнәр хәтта әйтәләр, зәкят, андыйларга зәкят бирсәң дә була диләр. Әйе. Ягъни зыян килмәсен өчен. Зыяны тимәс өчен. Башка акча юк икән, мәсәлән. Яхшы, безнең калды бер 10 минут вакыт. Әйдәгез, бу хадискә керик. Иншалла, бу безнең инде бик актуаль. Хәзер алдыбызда изге Рамазан тора. Әйе, Рамазанда инде карарбыз, чөнки безнең башка анда дәресләр булачак. Әбу Хурайра радияллаһу анһу әйтә, бер вакыт сөекле пәйгамбәребез янына кешеләр килделәр һәм әйттеләр, иннә фуланата тәкумул ләйлә ва тасумун нахар ва таф'ал ва тасаддаку дип әйттеләр. Бар бер хатын ди, фулана диделәр, фулана. Бездә әйтәләр бит инде, фәлән улы фәлән. Ул гарәптән кергән сүз инде. Фулана исемен инде билгеле түгел. Бар бер хатын ди, конкретно бер хатын ди. Ул хатын көн төннәрен кыям тора ди. Тәхәҗҗүдләр укый. Төннәрен тәхәҗҗүд укый ди. Көндезләрен ураза тота ди. Көндезләрен ураза тота ди. Монда сүз бара нәфил намазлары, нәфил уразалары. Чөнки э, фарызга килгәндә бөтен кеше укый аны. Шулай бит инде. Мөселман җәмгыятендә бу да укый, теге дә укый, Рамазанда дагын бөтенесе тота, сау сәламәт булган кешеләр. Шуңа күрә бу димәк төнлә тәхәҗҗүдләр укый, ә көндез нәфил уразалары тота. Понедельник, четверг, 13, 14, 15, Гарәфә, Гашура, э, Шәүвәл, Шагбан, бәлки Давыт уразасы булырга мөмкин, шулай битме? Әйе. Ва таф'ал һәм тагын башка изгелекләр кыла ди. Төннәрен намаз укый, көндезләрен ураза тота, тагын башка изгелекләр кыла һәм садака бирә ди. Димәк, әле бу хатынның нәрсә? Малы бар. Акчасы бар, димәк, ул кешеләргә садакалар бирә ди. Әлхәмдүлилләһ, менә монда дүрт изгелеген әйттеләр, өчесен атадылар, берсен инде просто изгелекләр кыла диделәр. Шулай бит? Ләкин шушы изгелекләре янында аның бер проблемасы бар. Ва ту'зи җиранаха билисаниха ди. Ул теле белән күршесенә зыян китерә ди. Теле белән күршеләренә зыян сала ди. Ягъни карагыз, нинди зур изгелекләрен әйттеләр, э, ләкин бер проблемасы бар. Шулаймы? Бер проблемасы бар. Күршесе теле белән, кулы белән түгел. Кулы белән түгел, димәк, урламый, димәк, сукмый, димәк, анда нәрсәсендер җимерми, коймасынмы анда башкасынмы, э, теге башка андый этлекләре юк дип әйтәген без татарча әйткәндә инде, әйе. Тел белән генә. Карагыз. Э, иң беренче санадылар иң яхшы хәерле эшләрне. Мәсәлән, бүгенге көндә күп кенә мөселманнарга безгә сорау бирсәң, син тәхәҗҗүдләрен укып бара аласыңмы, юкмы дип. Әйе, күп кеше, э, бөтен кеше укымый. Чөнки барыбер э, тәмле йокыларыңны, йомшак түшәкләреңне калдырып, йокыңны өзеп, тәхәрәтләр алып, намазлыкка басу ул инде җиңел эш түгел. Шулай бит инде. Шуңа күрә фарыздан соң иң саваплы Э, намаз тәхәҗүд диде. Шулай бит? Ну, а бу укый. Ә бу молодец, укый. Әйе. Уразага килгәндә шулай ук бөтен кеше даими рәвештә нәфил уразаларын ел әйләнәсендә тотып бара дип әйтеп булмый. Өммәтнең кайсы өлеше генә тырыша микән, понедельник, четверг анда. Ну, Гашура, Гарәфәләр җиңел инде алар бер көн. Әйе, Шагбан, мәсәлән, пәйгамбәребез күпчелек өлешен тота иде диде. Шулай бит инде. Шуңа күрә бу дагын мәшәкатьле. Бу да бөтен өммәткә җиңел түгел. Ә бу тота. Карагыз. Ә бу тота. Димәк, монда ул көчле төнге намазларда. Күрәсең, уразасын да тота, машалла. Садакага килгәндә дә ген, чыннан да беренчедән акча булу кирәк, ризык манда башкасы булу кирәк, мал булу кирәк, икенчедән аны чыгарып бирергә кирәк. Шулаймы? Бөтен кеше чыгарып бирә алмый. Үзе теге лишних денег не бывает. Әйе. Ә бу бирә. Бу бирә. Менә бу эшләрдә ул алга киткән. Ләкин бер проблемасы бар. Нәрсә? Теле белән, аягы, кулы түгел, теле белән күршесенә зыян кыла. Ягъни, яки ул аның гайбәтен сөйли, яки ул аның белән ачуланыша, тавыш күтәрә аңа, яки алдыймы, нәрсәдер. Ягъни, күршесе зыян күрә, аннан, бу хатыннан, көндезләрен ураза тота торган, төннәрен тәхәҗҗүд укып, садака тарата торган, аның теленнән зыян күрә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва әйтә, ла хайра фиһа һия мин әһлин Бу хатында хәерлелек юк ди. Һәм ул утта яначак ди. Ул җәһәннәм әһле ди. Шуннан соң фулана тусалли аль-мактуба ва тасаддаку би асвар ди. Бар ди икенче бер хатын ди, ул күбрәк фарызларны укый ди. Ягъни фарызларын укый инде, биш намазын укый, ләкин әйтә алмыйлар, ул шундый күп тәхәҗүдләр укый дип шулай белмиләр, ул андый мәшһүр түгел, андый намазлары белән, тегесе кебек. Ва тасаддаку би әсвар ди, һәм садака биргәндә дә ди, ул аның малы юк, әллә нәрсә. Ул бирә ди, ни, әсвар инде ул ни, кипкән сөт дип килә инде, ул теге ни, сушеный ни, нәрсә әле? Эремчек. Ну, инде әллә ни, әллә ни зур садака түгел инде. Әйе, вообще эремчек бит инде ул сана, теге ни саналмый. Шулай бит инде, сөттән калган бит инде ул. Әйе, һәм пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, "Һия мин әһлил җәннә", ул җәннәт әһеле ди. Ә, юк, нәрсә ди? Вәлә туъзи ахадан. Беркемгә зыяны тими ди. Да, намазларга килгәндә күбрәк биш намаз инде ди, тәхәҗҗүдләр ниләр күп түгел ди. Ә садакасы инде менә шул инде, эремчек белән бирә ди. Ләкин беркемгә зыян тигән юк. Беркем аны беркемнең гайбәтенә керми, беркем белән ачуланышмый, әрләшми, барып малына тими, урламый. Бер зыяны юк ди. Пәйгамбәребез әйтә, ул җәннәттә ди. Бу Имам Бухарида килә, Әдәбул Муфрадта. Менә кыскача гына инде монда хикмәт нәрсәдә? Карагыз. Теге хатын Төнге тәхәҗүдләрен укып, көндез уразаларын тотып, садакалар биреп җәһәннәмгә керә. Димәк, димәк аның Аллаһы Тәгалә төнге тәхәҗүдләрен кабул итми. Димәк, аның уразалары кабул булмаган. Юк ди, ул хатында хәерлелек юк ди. Тукта, ничек инде хәерлелек? Кая соң тәхәҗүдләре үлчәүдә? Юк. Алар кабул булмаган. Тукта, ә уразалары кая? Юк, алар кабул булмаган. Ә садакалары аларда юк. Юк бит ди. Ла хайра фиха. Аның юк ди хәерлелеге. Ә ул җәһәннәмдә ди. Менә монда инде ничек аңларга була? Беренчедән, Аллаһ белән араңны төзеп, Аллаһның мәхлуклары белән араңны төземичә җәннәткә кереп булмый. Чор өчен, җәннәткә чор өчен кошның ике канаты кирәк. Шулаймы? Бу беренче аңлатма. Икенче аңлатма, әгәр дә Аллаһ белән араңны дөрес итеп төзесәң, дөрес итеп, ихлас белән, Белеп, аңлап, Аллаһ синең мәхлукларың белән булган араңны да төзәтә. Что это означает? Димәк, бу хатынның намазларында, уразаларында проблема бар. Димәк, проблемасы бар. Ни өчен? Чөнки Аллаһ төзәтмәгән бит аны. Никтер. Шулай бит инде. Менә шуңа күрә Аллаһка булган гыйбадәт ул синең барыбер телисеңме юкмы, мәхлукларга булган мөнәсәбәтеңне төзәтергә тиеш. Синең әхлагың төзәлергә тиеш, гыйбадәтең ихлас булса. Булмый ул. Э, моңа күп дәлилләр китерергә була. Мәсәлән, намаз. Намаз укыдымы? Инна салата э, Ганкабут сүрәсе, инна салата тәнһа анил фахшай вәл мункар. Дөреслектә намаз ди. Воистину намаз запрещает человеку совершать все мерзкое и предосудительное ди. Әгәр дә син намазыңны дөрес итеп укысаң, Аллаһ йөрәгеңне чистарта. Син көн саен биш намазны гына дөрес итеп укысаң да, теге хатын биш намазын гына укыган. Тәхәҗҗүдләре күп түгел, ләкин синең йөрәгең чистара. Син Аллаһ белән, мәсәлән, ул тәхәҗҗүдтә Аллаһ белән сөйләшкәнен аңлады микән? Аллаһ Тәгалә каршында басып торган аңлады микән? Аңласа, ул теге гөнаһны да аңлар иде. Димәк, аның намазында да проблемасы. Уразага килгәндә, э, Я әйюһәлләзина аману кутиба алейкумус сиям, кама кутиба аләлләзина мин кабликум. Әй иман китергән бәндәләр, сезгә кадәр яшәгән халыкларга кеб фарыз булган кебек, сезгә дә ураза тоту фарыз кылынды. Аятның ахырында нәрсә диде? Ләалләкум таттакун ди. Бәлки сез Аллаһы Тәгаләдән куркырсыз, тәкъва булырсыз ди. Ә тәкъвалык нәрсә ул? Гөнаһ фарызларны үтәү, харамнардан тыелу. Шуңа күрә уразаның да, намазның да результат нәрсә? Син гөнаһлардан арынырга тиеш. Уразаның да результат нинди? Ул сине гөнаһлардан туктатырга тиеш. Туктатырга тиеш. Моның намазлары күп, уразалары күп, ә гөнаһтан туктамаган. Значит, моның что-то не то намазлары белән, что-то не то уразалары белән. Аңлау юк бу гыйбадәтне. Шуңа күрә пәйгамбәр нәрсә диде? Ла хайра фиха, фахия мин әһлин нар ди. Ә, ул ди хатында бер яхшылык та юк ди, хәерлелек ул җәһәннәмдә булачак ди. Шуңа күрә сорау ураза тотып тамукка керергә язмасын. Намаз укып, әйе, ул бит андый бер бар, Алла сакласын. Субханакаллахумма бихамдик, ашһаду ан ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк.